Исәнмесез, бүген мында безнең ширек финал Татар КВН лигасы Әйдә Шаярт. Икенче өлеш, хәерле кич! Дөньяда инглиз юморы, американ юморы, француз, хәтта рус юморы бар. Татарча юмор ниндисең ул? Әйдәгез бергәләшеп хәл итик. Әйдәгез безнең командалар белән танышып китик. Оларга нинди исем астында чыгыш ясауы барыбер. Иң мөһиме мәзәкләре кызык булсын. Командада алар икәү генә уйный, берәүгә генә калмасалар ярар иде. Барыбер Казан дәүләт аграр университеты. Команданың исеме погондагы йолдызларны, ягъни званияләрне аңлата. 5.02 Лениногорск шәһәре. Четыре татарина командасы белән илһамландык диләр. Шүпрәле мишәрләре, Шүпрәле районы. Нәрсәгә эремшек икәнен үзләре дә белми. Бәлки ашысы килгәндер диләр. Балташ районы, Эремшек КВН командасы. Безнең шаяртучылар бик нык әзерләнде. Һәрбер команда ярым финалга чыгарга тели. Анда чыгыр өчен аларга 2 конкурста максималь итеп елмая торган смайликлар аларга кирәк. Менә жюри әгъзаләренең моңсу смайлик һәм елмая торган смайликлары бар. Кемдә елмая торган смайликлар иң күбе була, шулар ярым финалга уза. Һәрбер уеннан 2 команда. Һәм инде кем моны бәяли? Кем моны бәяли? Бу инде безнең жюри әгъзалары. Безнең татарча Михаил Жванецкий дисәң дөрес буламы? Шаян журналының мөхәррире Алмаз Хәмзин каршы алабыз. Бүтән дөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Муслюмова. Бер бәсем килә күзләреңне, бер сыйпысым килә чәчләреңне. Илназ Сафиуллин, мин сиңа җырлыйм бит бу җырны. Илназ Сафиуллин каршы алабыз. Юк, сез начар әйбер уйламагыз. Мин өйләнгән, Илназ өйләнгән, без просто шундый дус егетләр, дуслар инде әлбәттә. Тагын бер өйләнгән малай. Татар малайлары шундый инде алар. Өйләнәләр дә куялар. Татар малай, беренче Instagram блогеры. Сез нәрсә эшлисез анда? Yok, biz просто дуслар гына. Әйе, әле өйләнмәгән. Завидный жених, әйме. Татар радиосы бош мөхәррире Айваз Садыров каршы алабыз. Ярый, бүгенге командаларга нәрсә телисез? Әйдәгез, Ринат, синнән башлыйк. Менә бүгенге командаларга 1-2 шундый яхшы җылы сүз әйтсәң, бик шәп булыр иде. Каушамагыз. Җиңел итеп кенә башлап җибәрегез. Шулай булсын. Шулай булсын. Ринатка алкышлар бирик. Менә хәзер Каушамагыз һәм басымларны дөрес куегыз. Мөмкин булса. Әфәрин. Һәм инде традиция буенча командалар без булдырабыз. Командаларны сәхнә артына озатабыз. Һәм инде әйтәсе килә.
Хәзер безнең сәламләү бәйгесе, ләкин без моны котлауландырдык. Командалар видео реклама күрсәтергә тиеш. Ул аларның районына, төбәгенә яки аларда эшләнә торган продуктка багышлана. Башта видео реклама, аннарысын сәламләү, традицион сәламләү. Командалар әзерләнә, ә мин оештыручылар турында бер-ике сүз әйтеп китәм. Әйдә шояр, ШТК Татар КВН лигасының оештыручылары, Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы. Әйе, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Татарстан Республикасының ШТК оешмасы. Һәм Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Бик зур рәхмәт барлык оештыручыларга. Башлап җибәрәбез. Беренче булып бу сәхнәгә Казан дәүләт аграр университеты чыга. Барыбер КВН командасы каршы алабыз. Сәлам кызлар. Исәнмесез? Сәлам. Бу уеннан нәрсә көтәсез? Без бу уеннан көчле эмоциялар һәм көчле уен көтәбез. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Без рәхмәтләребезне аграрныйның җитәкчеләренә белдерәбез һәм әлбәттә редакторларыбызга. Зур рәхмәт кызлар. Әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Каршы алыгыз барыбер. Димәк, дуслар, барыгызга да сәлам. Без Казаннан һәм без бүген насосочная фабрикасын рекламага төшерергә булдык. Сез хәзер уйлыйсыздыр. Бу шул фабриканың эшчесе, әмма дә ләкин юк. Без Алина белән бер командада уйныйбыз. Әгәр дә сез урларга җыенасыз, Сыйфатлы колготкаларны онытма. көле белән, Шаяры белән, әмма дә ләкин носкиларны, носочкаларны, чулочкаларны дөрес итеп кулланырга кирәк. Һәм бу очракта сезгә Казанский насосочно-чулочная фабрикасы булышыр. Моя ставка не зашла на НБА. Һәм чыгышыбызны кызыклы мәгълүматтан башлыйсыбыз килә. Ә бүгенге чирек финалның уйныбызның спонсоры Чыпчык булды. Ну, чирек. Ә беләсегез килсә, безне бу уенга хәтта салют белән зоттылар. Әйе, ректорыбыз без киткәндә салют диде дә кабинетына кирип китте. Сез хәзер уйлыйсыздыр, име? Кызлар аграрныйдан килгән хәзер аграрный турында мәзәкләр булыр. Уф. Такайбас. Икеләнеп утырмагыз әле, яме? Алсу, безнең мәзәкләр бармы? Әлбәттә бар. T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. Ояла торган кешенең аппендисты шартлады. Әле ярый кеше күрмәде. T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. Фәлсәфи көтүче, Кабарра! Кая барра бу дөнья? T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. ә бу ситуация сезгә һәрберегезгә дә таныш. Ага, ну ярый, давай, пока-пока, ага. Ага, ярый, давай, пока-пока, ага, давай, пока-пока. Пока-пока, яма, давай, пока-пока, ага. Пока-пока, ага, яма, ярый, давай, пока-пока. Алло, өзелеп китте, давай, пока-пока, ага, ярый, давай, пока-пока. T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. Каратыда булган хәл, Туйдырды инде бу еткерү. T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. Дуслар, без бит инде укыйбыз аграрныйда һәм безгә бирә торган төпәк сораулардан рейтинг ясарга булдык. Димәк, дуслар, игътибар, беренче сорау.
Сіз онда тракторлар түзетірге үйретәлер ме? Қойсы помидорны яқшырақ отыртыра. Ну, сіз бит аграрныйда оқисыз. Һәм инде сұрауларының жеңушісі. Сен урманчыға оқисың? Демәк, сен урманда яшәшәксің. I'm okay. Дуслар, аграрныйда оқырға біз бұл елны үзібіз сайладық. Ауыл хуҗалыгы дөньясында нинди генә үзгәрешләр булмады 20 ел эчендә. Менә мәсәлән, ауыл хуҗалыгының министры үзгәрде. Шуннан җиткән? Нәрсә? Министр үзгәрде бит. Дуслар, барыбер булсак та, кәйфләрегезгә барыбер түгел. Йөрәк, йөрәк, тиле гашыйкын. Барыбер КВН командасы, алкышлыйбыз кызларны. Так. Бүтән игътибарыбыз жюри әгъзаларына нинди бәя куясыз? Кызларга елмаябыз, 1000 су смайл, елмая торган, һәм тагын 1000 су смайл, 2000 су смайл һәм өчесе елмая. Илнас, нишләп менә? Кызлар, сезнең артистизм, менә бу артистизм бик көчле. Бик матур итеп сөйләшәсез, бар да яхшы, ләкин монда без баллар куймыйбыз бит, шулай бит. Кызык булдымы яисә кызык булмаганлыгын күрсәтәбез. Кызганычка каршы юмор аксады. Менә шул гына. Рәхмәт сезгә. Менә шундый фикер. Әллә кызлар, әллә сез аграрный институтта 2 генә укыйсызмы? Кайда егетләр, әйме? Кайда егетләр? Безне ташлап киттеләр алар. Бераз әгәр команда тулырак булса, матуррак чыгыр дип әйтәм. Шулай бит, җәмәгать? Ринатның даган сүзе бар буга, Ринат, нәрсә әйтәсең? Әйе, кызлар, мин аванс белән сезгә смайлик куйдым. Дөресен әйткәндә, күбесе минем белән килешер. Сез ашыктыгыз. Сезнең материалны әкрен тыныч кына биреп, көлеп, рәхәтләнеп биреп булар. Сез прям теге тиз, давай тиз, и всё бетте. Ашыктыгыз сез. Молодцы, рәхмәт. Менә шундый фикерләр, кызлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Киләсе команда Лениногорск шәһәреннән каршы алабыз. 5 пычмок 02. Сәлам, егетләр, кызлар. Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Бик әйбәт. Ярый. Бу ширек финалдан нәрсә көтәсез? Бу чирек финалдан без яхшы кәеф көтеп калабыз. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтебезне мәктәбебезнең директоры Флёр Рахимовнага һәм шәһәребезнең башлыгы Рәгат Галекзаменчка белдерәбез. Зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, егетләр, кызлар, равняйсь смирно. Поехали! Лениногорск суы шуның хәтлек танылган, хәтта аны төрле шәхесләр дә бәйләделәр. For small thinking is over. The time for trivial fights. Егетләр, киттек урман эченә, шәйләр эчәрбез. Бөтенлесе сорый миннән, ничек мен шундый яхшы формада калам? Чынлыкта ул җиңәр, мин шифасы эчәм. Әйе. Ух, ни тәмле шифасы. Ой. Эстагфирулла, унимыз мәллә. Мин яңа татар киносында төшәргә тиеш идем, ләкин кастингны үтмәдем. Улым да үтмәде. Шулай. Сезнең каршыгызда Лениногорск шәһәренең 5 пычмак 02 командасы. Без полиция сыйныфыннан һәм моның берничә уңай ягы бар. Без пәрдә өчен акча җыймыйбыз, чөнки ул взятка дип санала. Әйе! Барысында да көзге бал, ә бездә көзге призыв. Әйе! Без тарих дәресен укымыйбыз, ә Мухтар карыйбыз. Әйе! Ярар, курсантлар, җыелдык, киттек! Тормышта санаулы гына, иң бәхетсез кеше генә дуслардан уңар. Шанлысыга карау сукмый үзгәрми. Күз алдыгызга китерегез, полиция хезмәткәрләренең рациясе ватылган.
Мені екінші постан жіберділер. Сізге первый, второй әйтірге күштілер. Ну, бірінші на связи дейгіз. Ярар. Обстановкагыз нешік? Ну, обстановка әйбәт, іш бара. Ярар. Ұныттым. Нарушенияларыңыз бар ма? Yok, нарушениялары yok. Туктагыз. 21-ші ғасыр бит. Телефонлар ішли. Мәгіз, яздырығыз. Точно. Нарушениялары yok. Бүтінісі яқшы. Мә, жібер қазір. Tırmışta sanallığına İn bəxtli kişigine dostlardan ona Полиция хезмәткәрләре арасында да мәхәббәт хисе була. Сержант Садыкова, тагын сынга калдың. Мин сыңа калмадым. Мин маникюрда булдым, фитнеста булдым, спа-салонда булдым. Икән беләсеңме, җинаятьчеләр бер кайда да юк, между прочим. Бигрәк сәер сенең информаторлар. Мин туйдым. Безнең мәхәббәт үтеп бара бит инде. Син миңа йылдыз бирәм дидең. Кая йылдызың? Алдамадым. Менә 1 йылдыз, менә 2 йылдыз. Мәгез. Нәрсә бу тагын? Беренче постан җибәрделәр. Эй, монда җи тавышы гына, яңадан язып җибәрегез. Мә, туйдырдыгыз инде. Tırmışta sanallığına İn bəxtli kişigine Сезнең каршыгызда Бишбешмәк 02 командасы чыгыш ясады. Без киләчәк полиция хезмәткәрләре. Шуның өчен сезгә безнең белән дуслашырга кирәк. Дус полицейский, ул 500 евро шикелле. Калсын, кирәге чыгыр әле. Tırmışta sanallığına İn bəxtli kişigine dostlardan ona Бишбешмәк 02 Лениногорск шәһәре. Алкышлыйк. Кызларны, егетләрне. Ярый. Жюри әгъзалары, сезгә карыйбыз. Нинди бәя куясыз? 1000 су смайлик, 2000 су, 3000 су смайлик һәм икесе елмая торган смайликлар. Менә шундый безнең нәтиҗә. Айваз. Бу очракта инде мин кабатларымын алда минем коллегалар әйткән сүзне материалны ятлау җиткермәде. Яхшы номерлар да бар иде, яхшы репризлар бар иде. Менә материалны ятлап, өйрәнеп килү бераз гына эшне бозды. Илназ. Күбрәк репетиция кирәк. Сез искиткеч матурлар, формагыз, тышкы кыяфәтегез бар да яхшы, ләкин менә каушау дигән әйберне, волнение, каушауны күп очракта гафу итеп була, ләкин бу юлы түгел. Менә шул. Рәхмәт сезгә. Алмас абый да микрофон тотып утыра. Әйе, мин аларны аңлыйм. Сәхнәдә күп чыгыш ясаган кеше, егетләр, кызлар алда бөтенсе әйбәт булачак. Ташламагыз. Әйе, менә шушындый чыгышлардан соң уңыш җыела арта. Алга таба, давай, алга. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Безнең алда импровизация, шуңа күрә кайгырмагыз. Рәхмәт сезгә, озатабыз сәхнә артына. Лениногорск шәһәрен дәвам итәбез. Алда безнең Шүпрәле районы, Шүпрәле мишәрләре каршы алабыз. Хәлләрегез ничек, егетләр? Аллага шөкер, яхшы. Ярый, бу уеннан нәрсә көтәсез? Матур, батыр, көчле уен көтәбез, без җиңеп чыгарга уйлыйбыз. Бик яхшы. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтне белдерәбез килә Шөпрәле глава района Марат Ринач Гафаровка, заместитель главы Державского муниципального района по социальным вопросам Залялов Арат Фиркатовичка, начальнику отдела культуры Державского муниципального района Сагдеев Зульфату Филаретовичу һәм мәдәния йортының директорына Шарафуддинов Руслан Данировичка. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, егетләр, кыздырыгыз, манчыгыз. Корпоративтан салып кайтты. Һәм хатның караватка әткәзүне бер җай бар. Шүпрәленең мәчет тутыргычы, ягъни кошачий наполнитель. Вот с этого момента попаду.
форс-мажорлар килеп чыкса да, тоттың да аны алып аттың. Алдан ук кисәтәбез килә, побочный эффекты бар. Бик тиз аңа яләшәсең. Мяу. Шөкрәле мәче тутыргычы. Өйдә любой хайванга килешә. Güzel tanış bulup biz Mişer yigitleri Tataristan ilinin Hayırlı kış kırmadı tamaşçılar. Sizin karşınızda Şüpreli Mişerleri. Biz bu Tatar KV Ligasında birden bir Mişer komandası. Şuna göre bizden, sın Mişerlerden sizge bölek. Niyaz çıkar. Verse bu. Şirik. Şirik finalga şirik giysek. Yarım finalga yartısı bula. Finalga biz bulam indi o. Mine şunda bulan indi. Bu sabah kırttım ben. Güzel tanış bulup Hürmetli тамашашылар, хәзерге заманда бик күп төрле приложениялар һәм шундыйларның берсе Мишерский переводчик. Каралы дустым, әйдә кафега барып ашыйк әле, үләм ашыйсы килә. Синең шутка барып кафега ашап килик әле. Әйдә ләтәтекле тәнектән типер тәйтик әле. Мишерчә сөйләп барыгызның да нервысында уйныйм әле. Кайгырмагыз достар, 5 минуттан соң киләм. И шуннан соң 30 елга югалыйм әле. Твоя тёлка просто чушка, моя бэйби турбо пушка. Хөрмәтле тамашачылар, менә шул кызык нотадан башлыйбыз. Просто чушка, моя бэйби турбо пушка. Сез әле генә Чүпрәле гимнын тыңлап үттегез. Сез беләсез инде, ашта әбиләр балаларга садака өләшәләр. Күз алдыгызга китерегез, ашта булган хәл. Elime sina sadaka Rəhmət. Ben sina sadaka Rəhmət. Sina sasın oğlum yine hatırım yok isin benimle. Әйе. Neresi oğlum ben sina sadaka Һәрбер ират мондый ситуациядә булганы бар. Нинди дисезме? Карыйбыз. Каралы тагын яныма килдем, мин сиңа әйттем килмәскә яныма. Мин үзем белән кайчан барырга, кайда барганымны пакыш күземнән юга. Кем иде ул? Жан кисәгем дустым футболга чакыра иде. Хәзер нәрсә футболга барасың инде? Юк инде, мин сине генә кая барайым? Һәрбер туйда бар шундый гаилә, кайсылары үз балаларын яшьләрне котларга мәҗбүр итә. Хөрмәтле Фәридә белән Гүзәл, хәзер безнең Ибраһимбыз сезне туй көнегез белән котлап китәчәк. Әйдә. Мин сезне. Уяла. Туй көнегез белән. Җавызыңны. Тәбриклим. Biz de әти-әткән сүзләренә кушылабыз. Әйтәттем мин сиңа сыңгырым калишни. Әйдә. Фитнес клубта булган хәл. Исәнмесез? Мин фитнес инструктор. Сез приседаниены дөрес ясансыз. Әйдәгез, мин сезгә күрсәтәм. Әйдәгез. Так, менә булай кулларны җыябыз, име? Әйдәгез. 1. Әйе. 2. Әйе. 3. Әйе. Исәнмесез? Мин главный фитнес инструктор. Сез берсек дөресрәк эшләмәйсез. Әйдә күрсәтәм сезгә ничек кирәк. Әйдә, куллар кысыгыз. Әйдә, әкертен. 1, әкертен. 2. Китеп торыгыз әле, пожалуйста. 3, вот әкертен, вот. Хәзерге татар эстрадасында иң зиңеле шул клавишникта. Нигә дисезме? Карыйбыз. Аңла минем йөрәгемне, нигә аны син елатасың? Күзләреңә яшьләр тулды, ничек син аны аңлатасың? Күзләреңне карлар күмде, оныткансыңдыр дисең мәллә?
Буранларның күші жетмес махаббәтімні сөндірге. Юк, ташлап кетмәсін. Hürmetli tamaşaçılar, hem so'nggi so'zimizni aytasiz kelib tost bilan. Birin zamanda, qachon Rubin o'ynay bilgan vaqtda yashagandi bir Mishel. Bik yitri bo'lgan u Mishel, ham shoyan bo'l Mishel. Barganda u bir zamanni to'yga, yoshlarni qutlarga. Onaning kechasida bo'lgan konvert, yoshlarga bergan o konvertni. No konvert pustoy. Bu nega kerak endi hozir? Moral. Шул көннән соң мишеләр пустой конверт белән йөреми. Хөрмәтле жюрилар, бу сезгә. Син нәрсә әйтеп бу взятка? Бу сезгә бу. Взятка бит ул. Кайгырма, 5000 калык взятка түгел, башыңны ябез. Ябез әле таныш булыйк без мишәр егетләре, Татарстан иленең без Шөпрәле мишәрләре. Ошадымы сезгә? Жюри әгъзалары, нинди смайликлар куясыз бу юлы? Так, Ринат елмая, Илнас елмая. Алмаз абый елмая, Ленар елмая, һәм Айваз да елмая. Менә бит. Бишесе дә елмая торган смайл. Алмаз абый. Ничек елмаймысың иде? Конверт бирделәр бит. Алмаз абый, ишен ачып кара әле башта. Без иртәрәк күтәрдек бугай. Әйе. Хәзер соң инде. Анда мәтрүшкә дә булырга мөмкин бит. Бош булса, үзем акча бирермен сиңа. Икенче ел юбилейга барырга конвертыгыз булды инде хәзер. Но монда бит престиж. Алар кемгә бирделәр? Сиңа бирмәделәр бит. Алмаз абый аның эшендә акча түгел, разминкада булачак сорау. Ярар, карарбыз. Сезнең арада мишәрләр юк, менә сразу күренә ансы. Минем хатым мишәр. Ярый. Зур рәхмәт, Илнас. Егетләр, миңа калса, белмим, менә шәхсән үзем, бәлки барлык жюри әгъзалары бик зур натяжка белән куйдылар әлеге смайлны, миңа калса. Менә шуны онытмагыз, ям? Ахыргы бер 3 номер коткарды миңа калса. Башында куелган номерлар мине смайлыкның елмаймаганын куярга дип фикер бутылырган. Менә ахыргы 3 номеры коткарды. Егетләргә кушылам. Зур рәхмәт жюри әгъзаларына, менә шундый фикерләр. Егетләр, афәрин. 5 смайл елмайды. Күрешербез импровизацияда. Дәвам итәбез. Безнең мәгълүмати партнерлар. Беренчедән Татар радиосы. Яхшы кәеф бездән башлана. 105 FM дулкыннарында. Уян Татар, Хәерле иртә Австралия. Менә мондый кич, Hotline һәм башка текә тапшыруларны Татар радиосында тыңлагыз. Алкышлар, әлбәттә. Барыбыз да яратабыз. Һәм инде tatarinform.ru мәгълүмат агентлыгы. Дәвам итәбез. Сәламләү конкурсын безнең монда Ширатта, Иремчек, Балташ районы, Куныр авылы. Менә кайдан алар? Каршы алабыз. Сәлам, егетләр, кызлар. Исәнмесез? Бу уеннан нәрсә көтәсез? Халык әйтеме буенча бу уеннан уймак көтәбез. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Балташ районы главасы Нутфуллин Рамил Рашид улына һәм ООО Яктый юл колхозы председателе Асхадуллин Зиннур Нурҗан улына зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Афәрин. Дөрес иттереп әйттең барысында. Әйдәгез, кыздырыгыз. Сәхнәгә. Иремчек, Балташ районы. Бу Балташ. Бу Балташ җирлеге. Бу Балташ җире. Ой, хәзер. Менә хәзер Балташ җире. Беләсегез килсә, Балташта кешеләр яшиләр. Сезне Балташны күргәнегез булса, димәк сез Балташны күргәнсез. Күргәнегез булмаса, менә карагыз.
Минем уйлауымча, Балташта иң сәбір ресторан бар. Һәм минем иң яраткан ризыкны Не, как обычно. Говори. Вот это поворот! Нәрсә көләсез? Тәмле бит ул. Төшерелде. Алла ярдәме белән. Булырга теләмим кемгәдер нидер бурычлы. Кайда оча бу болытлар, кайда бетә юллар, кайда әлегә бездән киткәч юрамдагы малайлар. Исәнмесез? Сәхнәдә Эремчек КВН командасы. Сәлам. Көттегезме безне? Әйттем мин сиңа иртәрәк чыгарга кирәк дип. Безгә ширек финалга барырга Балташ нәрсә бирде әле? Тагын нәрсәдер бар ие бугай. Һәм хәерле юл теләде. Ие. Дуслар, сизәсезме? Мин түгел ул. Мин вообще-то син турында түгел, көз турында әйткән идем. Шундый матур көздә кемдер һаваны бозган. Танышып китик. Бу Аяз. Аяз нык ялгыша торган кеше. Аяз, син матурмы? Әйе. Әйтәм ич. Бу Әдилә. Мин әпипә түгел, мин Әдилә. Бу Ринат. Ринат музыкаль мәктәпне бетерде. Хәзер сезгә җырлап та күрсәтәчәк. Мин музыкаль мәктәпне бетердем. Менә. Аяз тугач, аның әтисенең башында ике генә уй була. Малайга Аяз дип кушаргамы? Әллә нормаль исем уйлап табыргамы? Күргәнегезчә, ялгышу аларның канында. Аяз, әҗәткә акча биреп тора әле. Күпме кирәк? 1-2 мең. Нәрсәгә? 1-2 әйбер аласы бар иде. Кайчан кайтарасың? 1-2 елдан. Яра, уйлап карармын. Ярар, уйлап кара. 1-2 минут. Без миниатюра күрсәткәнче. Дуслар, безнең авылда тагын яңалыклар бетте. Кичә без аңа комбикорм бирмәкче идем. Нигә бирмәдең? Ул әле тегесе өчен акчаны кайтармады. Яхсыз. Бер көнне өйгә яшен сукты. Шуннан Ленарның җырлар белән килеп чыкмагач, таяк тотып өйләрне кыйный башлаган. Ну, үзенең җырларын җырламый. Аллага шөкер. Узган атнаны әнинең машинасында йөргән идем. Ну, ничек? Авыл буйлап тегү машинасында йөрергә уңайсыз икән. Китаннан. 3нче көнне аңынны югалткансың дип ишеткән идем. Ие, таптым инде мен аны. Әтинең машинасында калган булган. Тагын нәрсә бар? Бүген микроволновкада аш җылды башладым. Шуннан тәлинкәдән тәмнерәк икән. Синдә нәрсә? Кичә кухняда күп итеп пипи балчыгы чәчелде. Һәм чәчүләр тамам, бүген кухняда сабан туй. Киттек. Кайда? Сабан туйга. Иде. Гафу итегез. Әби, мин хәзер сөйләшә алмыйм. Әбей.
Мен сөйлеше алмаймын. Әбей. Мен сөйлеше алмаймын. Әбей. Мен сөйлеше алмаймын. Әбей, мен сөйлеше алмаймын дейдім. Ярат. Ник bu вакыт içinde сөйлеше алайын иш. Име? Ие бини керек иде? Ярар айсам. Нәрсә булды? Хәзер әби сөйлеше алмай. Сәхнәдә Эремшек КВН командасы иде. Рәхмәт, әйтмәсәгез дә була. Нурминский, музыканы қой әлі. Альберт Син, музыканы қой әлі. Альберт Нурминский, музыканы қой инде. Балташ районы Эремшек КВН командасы. Жюри ағзалары, әйдәгіз. Нинди смайликлар қоясыз. Әлбәттә, ойвас, интрига тута, елмая. Ленария, әйдә синнан сұрыйық. Менә нинди хисләрің? Сөйләп җибәр әле. Мен инде бүгін өзіме шындай біраз роль алдым. Хороший полицейский деп аталама инде. Бүтінісіне де елмаям. Мен бірінші тапқыр жюри вазифасында өзім шақырдығыз инде сыным әйе, шынап та сіз мені сынайсыз, мен сізні сыным. Һәм оңышлар телесім келе барығызға да. Татар юморы белән татар телен үстерик. Рәхмәт, бик зур Балташ командасы Эремшек. Егетләр, кызлар, сәхнә артына узыгыз. Менә шулай иттереп, безнең сәламләү бәйгесе тамам. Һәм инде без икенче конкурска узабыз. Унда булса импровизация бәйгесе, командаларны сәхнәгә чакырабыз. Импровизация бәйгесе. Без оештыручылар татар эстрадасының, татар интернетның йолдызларын, Instagram фотосурәтләрен таптык та. Һәм инде әлбәттә, менә хәзер безнең экранда күрсәтәбез. Командалар аңа ниндидер кызык комментарийлар уйлап чыгаралар. Әзерме, дуслар? Әйдәгез каршы алабыз. Импровизацияны башлап җибәрәбез. Һәм инде безнең беренче фотосурәт экранга. Игътибар экранга. Менә шундый фотосурәт безнең. Ойвас, нәрсә? Монтаж түгелме бу? Видеомонтаж. Юк, бу шым барлык. Ярый. Әйдәгез, командалар, менә безнең шүпрәле мишәрләре. Пригласительный да калган бит. Так, ярый. Башлап җибәрдек. Менә эшләпәсен салган. Вау. Так, биш пишмак 02. Эшләпәне соткач машина алдыңмы әллә? Яхшы. Казан, каршы алабыз. Төшер әле мине имеш мин туй водителе. Кызык. Менә. Казан дәүләт аграр университеты, әйдә. Төшер әле Ладовеста значогы күренәсен дип. Ярый, әйдәгез икенче сурәткә. Менә ул. Кем микән бу? Балташ районы. Менә нинди таш чыкты бу yerдән. Афарин. Балташ кыздыра. Орша егетен. Дөресе шул. Шүпрәле. Алтын дигән идем, күкәй булып чыкты.
Шундай жауап. Ярый. Алыгыз тизрәк. Тагын бармы бер вариантлар? Айваз, синең вариантың нинди? Нәрсә бу? Бөер ташы. Ярый. Давам итәбез, әйдәгез. Алмаз абый, сездә вариант бар бугай. Кемнеке икән бу? Алмаз абый, сезнең башыгызга ошаган. Хәзер шул таш белән Рам. эләгә сиңа. Ярый, давам итәбез. Өченче фотосурәт. Менә булай. Шүпрәле. О, бажай! Так, Балташ. Татарстанда клей белән проблема чыккан. Кулны аерырга больницага бардым. Гафарин. Так, Лениногорск. Карагыз, нинди яңа кондиционер куйдым. Менә, кондиционердан күреп алдык. Шүпрәле. Эй, бу тешләр минем маңгайның ялтыравын капласары иде. Балташ. Рәхмәт, братан. Авызны ябылмыйм инде. Давам итәбез. Тагын киләсе фотосурәтне карыйк. Менә шулай. Лениногорск шәһәре. Бер үбәсем килә. Күгәршинне. Бер үбәсем килә. Венецияны. Венецияда булып кайттың, әйме? Илнас. Үткән елда. Илнас шундый романтичный кеше. Балташ районы. Татарча давай поженимся. Әйдәгез, киләсе фотосурәтне карыйк. Тагын бер. Менә. Бүген ниндидер кышлар темасы, әйме? Балташлар. Татар малайның беренче подписчиклары. Алар ничек лайк куям икән? Так, ярый, биш пычмак. Вәу, нинди гаушлар матур. Менә шулай. Тагын бармы вариантлар, дуслар? Ярый, вариантлар булмаса, әйдәгез импровизацияның икенче өлешенә күчик. Һәм инде берничә сорау жюри әгъзаларыннан. Бар. Җыр тексты. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Дәвамы. Так, тагын бер тапкыр. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Дәвамы. Алмаз абый, шул җырны әзрәк җырлап күрсәтсәгез. Менә былай гына әйтеп карасыннар әле, насыл җырлап. Сезнең авторитет, без эшлибез. Ярый, әйдәгез, егетләр, кызлар. Син инде яртысын әйтеп бетерә язладың. Бәлки алар үзләренчә язып бетерерләр. Так, Балташ. Мин җырларга тиеш, что ли? Бу җавапмы? Бу җавап булса да кызык. Башта сорау, аннан соң җавап. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Ярар, биреп карагыз, бәлки ашлама шикелле булыр. Менә бит кызыккан чыга. Ярый. Җавап, бар. Шүпрәле мишәрләре. Әйдәгез, хәзер тудыралар алар. Монсы да кызык. Булмады буйымы? Вакыт сузалар. 1 минут ярамый. Ярамый. 1 минут бигрәк озак ул. Монысын да әйтим инде. Минем җыр. Үзең чыгып әйт инде. Минем җыр. Фирзәр көе. Битте. Тумадымы? Ярый, әйдәгез. Алмаз абый, зур рәхмәт. Ринат, татар малай. Синнән сорау? Минем сорау җиңелрәк була. Хәзерге заманда интернетта артистлар бер-берсеннән талашалар, әйме? Миңа популяр булу өчен кем белән талашырга кирәк? Кызык сорау, әйдәгез әле. Популяр булу өчен миңа кем белән талашырга кирәк? Башың белән дуслашырга. Талаша башладылар Ринат белән. Шүпрәле. Хайп тотыр өчен миңа кем белән талашырга кирәк? Һеч кем белән, только Закиш белән түгел.
Ярый. Ренат, әйдә синең белән талашып алабыз теге. Уйлап чыгарабыз берәр талашуны, белмим анда. Фейковый. А? Берәр фейковый талашу. Синең машинаң бармы? Бар. Нинди машина? Логан. А? Логан. Отстой вообще. Әтинеке ул. Андый машина белән йөриләрме ни? Юк, булмады. Миңа танылып китер өчен миңа кем белән талашырга кирәк? Хатының белән. Танылып китер өчен миңа кем белән талашырга кирәк? Әлбәттә, безнең белән. Командалар, әфәрин, алкышлар командаларга. Бу безнең импровизация булды. Хаминде әйдәгез жюри әгъзаларына игътибар итик. Командаларга нинди смайликлар куясыз? Башлап җибәрәбез бу яктан. Казан Дәүләт аграр университеты барбар КВН командасы. Елмаябыз. Моңсу һәм Моңсу смайликлар. 3 елмая торган смайлик, 2 Моңсу. Алкышлар кызларга. Давам итәбез. Шүпрәле мишәрләре, Шүпрәле районы. Елмаябыз. Һәм 2 Моңсу смайл. Алкышлар егетләргә. Давам итәбез. Болташ районы Ремшик КВН командасы. Хаминде дуслар, алкышлар бирик. Безнең Болташ районыннан Ремшик командасы турыдан-туры ярым финалга үтә. Алкышлый! Хаминдәйдәгез Карабутик Лениногорск шәһәре 5.02 КВН командасы 3 Смайл Моңсу, 2 Елмая. Алкышлар Лениногорск командасына. Инде әлбәттә 10 Смайл яулады Болташ КВН командасы. Һәм инде икенче урында безнең Шүпрәле мишәрләре. Һәм инде Шүпрәле районы үтәләр ярым финалга. Алкышлар бирәбез егетләргә. Шуның белән дуслар, безнең ширек финал, икенче өлеш ахырына якынлашты. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар.